Валентина Ивановнаның ықсын бүхтә фатиры иң өскө 5-нче катта. Стенаның сатнаган урынын ул ел даһылап, буяп, обой ябыштырып төзәтеп, яшереп тора. Ярык кына бирешмәй, хәзер түшәмдән үзенә юл һалган. Трещины идут у нас во всем подъезде. И плюс у меня вот на кухне по плите пошла трещина. Не между стыками, а именно по плите. Вот она идет. Вот тут я заклеена, видно, заклеена. А там она уже дальше идет. Вот. Октябрьдың 50 еллыгы урамындагы 4-нче йорттың стенаһы сатнай башлавын фатир хужалары 1-нче каттагы фатирларда офис итеп кура башлаган мәл менән бәйләй. Юнселдәр майдан киңәйтү белән мавыгып, терәк стеналарда бозып ташлаган дип фаразлайдар. Подъезд идәнендәге ярык та, ярдәмче бүлмә идәненең ярты метр самаһы түбән төшүе ошо фараздыр атлай. Как трещина идет, видите? Сатнаган идәнде еш ямаудан калкаулык барлыкка килһә, баскыс ягынан сатнаган ергә ел һайын дигәндәй маяктар коелаты йортка сагыштырмаса яңа күскән Азамат Гәрәев. Тик уларның файдаһы самалы, ярыкта ел уйнап тора. Он, видите, как потух. Часть, конструктивный элемент жилого дома. То есть тут непонятно, что там внутри творится. То, что мы видим, это снаружи, да, трещина, визуально. А что там? Йорттың яшәешен тәэмин итүче идара компанияһы ярык стена турасында хәбәрдар. Милек хужалары сара күрүҙе үтенеп коллектив хаттар язып тора. Кешеләр стена ярылып, йорт бөтөнләй емерелер дип курка. Страшного ничего нет. Специализированная организация обследование провели. Трещина не сквозная. Не знаю почему, может просто штукатурка. Но страшного там ничего нет, дом не рухнет, не упадет, все там нормально. Турлак хезмәтләндерүчеләр стенаның бары эске ягы сатнаган, шуга тотыш йорт емерелү хәвефе юк дип белдерә. Ә фатир биләмәһендәге төзекһезлекләрне бетерү милек хужаларының эше. Һөнәри белем нигезендә кабул ителгән карар менән килешмәй ярамай. Тик стенаның ердән башлап 5-нче катка тиклем сатнаганын көндә үз күзе менән күргән кешеләрнең фикере менән ни эшләргә. Вот у нас в первый подъезд идет трещина, начиная с 5-го этажа, да, даже с улицы видно. То есть она сквозная, в подъезде все то же самое. Идет вот с 5-го этажа прямо до 1-й. Они приходят периодически, замазывают там что-то, и она опять идет. Халкыбызның шыгырлауы кагаз 40 ел ултырыр дигән мәкален истә тотып, ярык стенага карамай тынысланаһы ла, бәхетле осракка ышанаһы гына кала. Нәфисә Кинҗәбаева, Салават Вәлиев, Гөлшат Вәлиева, Зарема Хисмәтуллина, Хәбәрдар, Башкортстан.